Муса Кәримнең 100 еллыгын билгеләгән сакта өстаган тулы метражлы нәфис фильмы бер төркем журналистларга һәм мәдәният хезмәткәрләренә күрһәтелде. Күптән түгел интернет киңлекләренә фильмның трейлеры сыкты. Өстагандың премьераһы касан көтелә? Был хакта фильмның режиссерынан белербез. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшырабыз, студияда Гөлсүм Әйштанова, программабызның кунагы билгеле кинорежиссер Айнур Аскаров. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, түземһезлек белән көтә, тамашачылар да, барыбыз да көтәбез был фильмды. Касан прокатка сыгар? Прокат асылга сыгыр дип ышанабыз, чөнки әлеге көндә бөтә кинотеатрдар ябык, бере лә эшләмәй. Безнең уйлавыбызча августтың башында бәлки кинотеатрдар асылып китер. Һәм күптән хыялланабыз 27 август киң прокатка сыгырга. Россия киноһы көнендә безнең Башкортстан киностудияһы шул көндә үзенең 30 еллыгын билдәләп итенде. Шулай ханлы бергә башлап йөргәндә шәп булыр иде. Әмма көн күрһәтер, нисек эшләр артабан алып барырбызды үзебез дә әлегә көндә белмәйбез әле. Фильм бары тик Башкортстанда гына күрһәтеләме, әллә Россия киңлекләренә сыгару максатмы? Әлеге көндә ниндәйдер һөйләшүләр алып барабыз, дистрибьюторлар менән, улар менән һөйләшеп, әлбәттә, бөтә Россиягә күрһәтергә теләк бар. Шуның өчен без фильмды рус теленә тәрҗемә иттек, тулгынса дубляж эшләнек һәм күп кенә безнең кино эшмәкәрләренә, дусларыбызга күрһәткәнек, рус телендә һөйләшкән дусларыбызга. Улар әлбәттә бик матур, сагыу, барыгы ла аңлашыла, бик кызыклы фильм дип каршы алдылар. Шуңа күрә мин уйлыйм, бөтә Россия тамашачысын да куандыра алырлык фильм төшергәнбез. Чөнки был балалар турында фильм, һоңгы вакытта беләбезсә балаларга, үсмерләргә арналган фильмдар бик аз. Был фильм балалар өчен түгел, ул хатта шул 50нче елда бала булган зур агай апайлар өчен дә. Улар күптәре менә безнең премьераны һуңда карап, безнең бөтә иҗади төркемгә зур рәхмәтләр әйтеп, безнең баласакка әйләндереп кайтардыгыз дигән ниндидер фикер әйттеләр. Был бик яхшы фикер, чөнки төшергән сакта без күп кенә теге тарихи вакыйгаларды, ниндидер киемдәрен йыеп төшердек бит инде. Шуңа күрә ниндидер 50нче елдар, сагыу баласак, пионерия, футбол, балык тоту, шундай темаларды күтәрдек һәм мин уйлыйм, әлеге көндәге яшь бүгенге балаларга ла кызыклы булыр һәм уларның ата-әсәләренә һәм хатта карт-әсәләренә дә бик кызыклы фильм булыр дип ышанам. Демәк, баласыктан бер сәлам дип әйтергә мөмкин был фильмда. Бу фильмда тавышландырган сакта ниндидер катмарлыктар килеп сыккан, ул әлеге геройларны башкарган малайларның үсүенә бәйле һәм башкорт телендә төп геройларны икенче малайлар тавышландыра, рус телендә. Онда төп түгел, безнең 4 герой, Вазир, Габдулла, Якуб һәм Айдар. Шул Вазир менән Айдарды гына икенче егеттер тавышландырды бында башкорт телендә. Рус теленә килгәндә инде унда бөтенләй икенче артистлар Санкт-Петербург калыгынан Мельница студияһында эшләнек без дубляжды һәм бөтә артистлар Санкт-Петербургтан йыеп алдылар. Режиссер дубляжа дигән Ольга дигән бер апай барыгын да йыеп төсмерләп тавыштары хатта тап килә һәм уларның бик тәҗрибәһе зур, ул бөтә бәләкәс хатта килеп эшләгән балалардан да тәҗрибәһе зур. Мин һорайм, һин нисә фильмда төштең, нисә фильмда эшләгәнең бар? Әллә 100дән артык, хәзер инде һанамаем да тей. Шуңа күрә улар менән эшләү бик еңел булды. Бында әгәр дә без тавышлауды 1 ай буе эшләһәк башкорт теленә, онда барып 7-8 көн эчендә без бөтә фильмды башынан адагына саен үткәреп эшләп сыктык. Демәк, фильм әзер, әлеге вакытта ошондай сәбәпләр менән, билләре сәбәпләр аркаһында кәштәләята, демәк көтеп калабыз. Башка иҗади эшләргә килгән сакта без беләбез, һәм Буран фильмын төшергәнегез, уның әле хәле нисек? Буран фильмы әзер төшереп беттек, Аллаһка шөкер, бик авыр катмарлы эш булды. Әле 4 тапкыр 4 блок менән сыгып төшердек безне. Свердловск өлкәһендә, Мурманск өлкәһендә төшердек, кайбер кадрдарын бында Башкортстанда ла төшердек. Бик озак барды эш, әмма усына сыгып еттек. Монтаж әзер, тавышлау әзер, хәзер ниндидер графика ягынан гына Мәскәүдә эш алып барыла. Был коронавирус нимә менән үзем хатта тавышлауга ла бара алманым. Нисектер скайп аша, телефон аша гына кешеләр менән һөйләшеп, актердар менән аралашып, шулай итеп эшләнек. Әмма миңа йогымтаһын эштең җибәрделәр һәм бик канәгатьмен һәм бик югары сыйфатлы фильм сыгырга тиеш. Һез уның жанрын
Триллер, драма дип Триллер, драма, спорт драма. Безнең төп герой хоккеист, оны башкара Александр Головин исемле Россия актеры. Бик кызыклы, бик үзенчәлекле актер. Оны күптәр Ералаштан эзләйләр, Сволочи фильмында төшкән иде, Ёлкаларда күп төшкән, сноубордист уйнаган егет. Һәм яшь матур актриса Ангелина Поплавская, ул да соңгы вакытта бик күп фильмнарда төшә. Мин уйлыйм, бу Буран фильмы улар өчен ниндәйдер теге, уларның эшендә трамплин булып сыгыр дип уйлайм, дип ышанам. Прокатка сыгырга тиеш быел көз. Белмәйм, сыгырмы, юкмы, оны һала бөтәһеле безнең кинотеатрдан. Әлеге үк сәбәптерге бәйле демәк. Финанс ярдәмгә килгән сакта без беләбез, ул әлеге фильмдар һәм әгәр ниндидер грантка төшерелһә, Буран фильмының финанс Буран фильмы грантка төшерелде, әмма ул безнең Башкортстан гранты түгел, Россия мәдәният министрлыгының грантына төшерелде. 35 миллионга якын сум акчага. Хатта акча күп сумак булһа, онда ла бик әз тоелды, чөнки зур команда, бик авыр катмарлы съемкалар, без Буранда һәр сак үдебез эшләнек. Зур ветродуйдар, төтен, балалар, берни дә контроль юк, оны төшерер өчен. Теге һәрбер нимә мына килеп сыкты дип кенә төшерәң, шулай дип теге рус әйткәндә везение зур роль башкарды һәм бик авыр булды эш. Әмма рәхәтләнеп эшләнек, күп кешеләр белән танышырга туры килде һәм ничектер минең дә тәҗрибәм үсте бу фильмдан соң. Уннан соң хәзер мин күп кенә фильмдар эшләйм, кыска метражлы продюсер буларак үзем. Моны бүген генә худсоветка, Башкортстан студияның худсоветына күрәтте Гильза фильмын, Динара Абдрашитова режиссер ул фильмдың. Һәм бу фильмдарда миңа шул Буранда алган тәҗрибәм өчен аркагында бик эшләү еңел булды, бик тиз генә 6 көн эчендә генә 20-30 минутлык фильмда без хәзер төшереп сыгарып күрсәтә алабыз бик югары сыйфатта. Әйткәндәй, жанрларга килгәндә, без әле һеҙҙең комедия жанрында эшләгән кино режиссер буларак таныйбыз. Буныһын драма һәм триллер дигән һеҙгә нисек һуң бундай жанрлар менән эшләү кайын һаныграк охшай? Әлбәттә, комедия ныграк охшай, чөнки комедияны төшергән сакта үзеңә лә күңелле, калгандар да көлә, ниндәйдер теге импровизация туа гел генә эш вакытында. Драманы инде төшерү авыррак беренче яктан, минең өчен, чөнки нисектер гел теге тәрән фикерләргә батып кешене уйландырырга кирәк. Әмма без бит утырлаган, кырыклаган кеше эшләйбез безнең съемочный площадкала, һәм эш авыр, катмарлы, көлмәенсә, нисектер бер-берегезгә ниндидер мәдәктәр һөйләмәенсә эшләп булмай, чөнки эш бик авыр. Шуңа күрә драманы төшерү шул яктан авыррак. Без кадр артында көлешәбез, әйдә булды, егетләр, көлмәгез, башлайбыз. Шуның магырак. Күрәмәстәр дә йөрибез, киностудия, кинолар тарихында төшергән сакта ниндидер бер трагик эпизодта төшергән сакта мотлак шаяралар, көләләр, бәлки бу шундый ниндидер закондыр. Тик шулай гына төшереп була, чөнки әйтәм бит, эш авыр. Без бөтәбез дә әгәр көлмәһәк, әгәр дә ниндидер мәдәктәр һөйләмәһәк, без фильмдар төшерә алмас идек, чөнки 3нче көндән һин янаһың һәм бик авыр эшләү. Демәк, ниндидер эске янууда хаклар кирәк. Тик юмор гына коткара ундай авыр эштә. Әлеге вакытта тагын инде иҗади эшләр белән мәшгуль булаһыгыз, кыска метражлы фильмнардан тыш. Әлеге вакытта хәзер Айдар Акманов менә язып ята, Фөнән һөю менән дың дәвамын фильмының быел яй төшерергә тиешбез без ул фильмды. Ул дәвамы дип әйтүе бер тик Өфе турында һәм мөхәббәт турында, яшьтәр турында фильм булырга тиеш дигән. Шул геройлар менән килде. Геройлар да алһак та була, алмаһак та була, әмма без Айдар менән бөтенләй ул геройдан китергә булдык. Икенче яңа тарих, яңа кино, бәлки исеме Капитан Башкирия дип аталар, белмәйм. Әлеге вакытта менә бүгенге көндә яңа килеп киттем Айдардан. Кызыл Чишмәннән яздык, иң баштан башлап Капитан Башкирия. Молодежная, яшьтәр комедия дип башланык сценарий язуды. Һәм әлбәттә бик авыр бара эш, чөнки Фөнән һөю менән фильмы ниндәйдер һөю яланы, тамашасы һөю, һәм без анда бик күп темалар күтәрдек, кызыклы темалар, кайгылар асылып китте, кайгылар асылманы, һәм бында ла ниндәйдер теге рус әйткәндә соблазн бар, шул якка борылып китеп, теге теманы кабатлай башларга, әмма без ләкин ишатсы үзен кабатламаска омтыла бит инде, шулай бит. Чөнки гел бер үк кенә фильмдар төшерсәң, тамашасының, мин уйлыйм, теге
кызыгы бөтә. Бөрек фильмнар төшереп тигерүләр дип әйтердәр шуннан. Шуңа күрә без нисектер яңа юмордар, яңа приемдар асырга тырышабыз. Әлеге вакытта кастинг үткәрелгәнме, актерлар составы хайланган? Әлеге вакытта бер нимә дә эшләнмәгән, чөнки сценарий юк. Сценарий булмаенча, безнең шул документ булмаенча без эште башлый алмайбыз. Әлбәттә, ниндидер актерларга үзем күз алып караштырып йөрим. Өфе буйлап күп кенә йөрим, яңа урындар асам үзем өчен, моны бында төшерергә булыр иде, бында бер кызык кына бер нимә уйлап сыгырга булыр иде дип. Әлбәттә, карап йөрим. Хәзер безнең план буенча 1 июльгә безнең сценарий әзер булырга тиеш. Һәм 1 июльдән һуң без игълан итәсәк бу кастинг, үзебезнең төркемгә яңа эшчеләр диләсәк без, чөнки төркем бик зур буласак, мин уйлыйм, бер 30-35 көн эчендә без бу тулыметражлы фильмды төшереп бетергә тиешбез. Гомумән 35 көн эчендә тулыметражлы фильмды төшереп бетү мөмкинме? Әле баягы тәҗрибәгезгә таянасызмы? Беренчедән тәҗрибәмә таянам, икенчедән минем төркем хәзер бик көчле, улар да тәҗрибәһе үсте бик кенә. Һәм ышанам, безнең башка әмәл юк, яки төшерәһең, яки төрмәгә утыраһың дигәндәй, назвался Грузиям полезай в кузов, төшерергәрәк, шуңа күрә ышанам, барыгы килеп сыгыр. Август айында ук төшереп бетмәк тә, сентябрьгә касан елы көндәр тора, шул вакытка төшереп бетү. Бәлки тәүдә тышта төшеребез елы сакта, көндәр һавытха скейнер төшерергә, өйдә төшерәбез дигән һәм шуга барыгы килеп сыгыр, бул тик дөрес планлаштыру, хәзер сценарий гына әзер булганда, барыгы көйләп башлап ибәрәбез барганда. Һәм тагыла яңа исемдәр көтәбез, димәк, яңа актерлар көтеп калабыз. Ышанам, угала. Яңа актерлар эзләйбез. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Иҗади уңышлар теләйбез, яңа фильмдар көтеп калабыз. Сезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә билдәле кинорежиссер Айнур Аскаровтан әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.